Hörmәтле тамашачылар, кунакханәбезгә рәхим итегез. Җомга көненең мөхтәрәм кунагы, Миргазиян мәчете имам хатибы, Сәйид Кулшариф исемендәге ислам мәдәниятен, фәнен һәм мәгарифен үстерү вакыфы җитәкчесе, Татарстан Республикасының Гөләмәләр шурасы әгъзасы Габдрауф хәзрәт Зәбиров. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Сезгә дә Аллаһның сәламе, рахмәте, бәрәкәте, мәхәббәте, нуры дөньяда да ахиратта да ирешсен. Амин, иншалла шулай булсын. Сезнең студиябездә күрүегезгә бик шатбыз. Сез әле бездә беренче генә тапкыр дип беләм. Шулай булгач, хуш килдегез дип әйтәсем килә. Хәзрәт, Хуш килдек, сафалар күрдек. Амин, шулай булсын. Хәзрәт, менә безнең Рабигул әүвәл ае якынлаша. Бу айның фазилетләре турында тамашачыларыбызга җиткерсәк иде. Иншаллах, Рабигул әүвәл ае 19-ында булачак, беренче көне. 30-ында сөйкле пәйгамбәребезнең туган көне. Бу ай ислам динендә, аның мәдәниятында сөйкле пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламның өммәтенең хаятында, тормышында мөһим урын тота. Чөнки бу айда үзенең вәладәте белән, дөньяга килүе белән барча әлемләрне сөйкле пәйгамбәребез тәшриф кылды. Һәм бу ай Ушакун Наби дип, сөйкле пәйгамбәребезне чын мәхәббәт белән сөйгән кешеләрнең ае. Ишк ул мәхәббәтнең зирвәсе, иң югары ноктасы. Аның фазиләтләре хисапсыз. Иншаллах, аның хакында без сөйләргә телибез. Чөнки безнең дә калбыбызда сөйкле пәйгамбәребез алейһиссалату вассаламның мәхәббәте бар. Һәм бу калбны шул мәхәббәт белән нурландыру мәүсеме, фасылы башлана иншаллах. Менә бу китапларыгыз турында да берничә фикерләр әйтеп узыйк әле. Бу сез иҗат иткән китаплар, сез язган хезмәтләр, монда энциклопедия да бар. Улар турында берничә фикер. Менә сөйкле пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам менә 571 елны Рабиул әүвәл аенда дүшәнбе көн таң алдында Җазиратул Арабта, арабларның ярым утравында дөньяга килде. Һәм 40 яшенә кадәр шушы җирдә яшәде, Мәккә шәһәрендә. 40 яшенә ирешкән дәвердә анарга нубуват килде. Яни Аллаһ Раббыбыз аны пәйгамбәрлек вазифасы белән хөрмәтләде. Һәм Коръәннең беренче аятлары индерелә башлады анарга. Һәм нинди кәлимәдән, нинди сүздән вахи башланды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иқра бисми раббикаллази халак. Укы, юктан бар кылган Раббыңның исеме белән. Яни менә иқра укы дигән. Бу Аллаһның әмере, боерыгы, фәрманы. Нәрсәне соң укырга кирәк? Иң беренче Аллаһның китабын, Коръәнне. Икенче каинат китабы бар. Менә бу җирләр, күкләр, бу Аллаһның аятларын, Аллаһның азаматын, вахданиятын, кудрәтен, көчен күрсәтә. Менә шул китапны да кирәк укырга. Каинат китабы, книга вселенной. Һәм өченче без үзебезне дә укырга тиешлебез. Үзебезне өйрәнергә тиешлебез. Үзебезне аңларга бурычлыбыз. Мен арафа нафсаху фақат арафа раббаху. Кем үзен таныды икән, Раббысын да таныячак. Мин кем? Не өчен бу дөньяга килдем? Минем нинди вазифам? Нинди юл белән барырга тиешлемен? Кем артыннан ияргә? Һәм бу дөньяның, бу хаятның, бу тормышның, бу тереклекнең мәгънасы нәрсәдән ибарәт? Һәм иң беренче илм алу үстебездә вазифа. Без тиешлебез ни өчен өйрәнергә? Нәрсә ул хак, нәрсә ул батыл, нәрсә ул халал, нәрсә ул харам? Һәм Раббыбызга ничек ибадәт кылырга? Һәм муамалат, кешеләр белән ничек яшәргә? Һәм нәрсә ул була әхлак, шуны өйрәнергә тиешлебез. Һәм өйрәнүнең, һәм өйрәтүнең куралы ул каләм, язу. Һәм Раббыбыз менә шул аяти кәримәдә кайсын без зикр иттек, Алак сүрәсеннән. Кайтабыз санарга. Иқра бисми раббикаллази халак. Укы, юктан бар кылган Раббыңның исеме белән. Халакал инсана мин алак. Кайсы инсанны, кешене алактан яратты. Ул ни була? Уешкан кан кисәгеннән. Иқра ва раббукал акрам. Укы, һәм синең Раббың иң җумарт, иң хөрмәтле. Алламал инсана бил калам. Ул кешене, инсанны каләмгә өйрәтте. Каләм ул язу куралы. Менә бездән элек яши торган алимлар, остазлар, белгечләр безгә бөек мирас калдырдылар. Илми мирас. Каләм васитасы белән, каләм аркылы. Без дә алардан алган илемләрне, тәрбияне, менә шушы хикмәтләрне үзебезнең замандашларыбызга
һәм киләсе буыннарга тапшырырга тиешлебез. Менә шул була преемственность поколений. Шуннан да бик кызыклы фикерләр. Габдрәүф хәзрәт, сезнең белән сөйләшүдә, сезне тыңлап утыруда бик күңелле. Без сезне әле алдагы көннәрдә дә Аллаһ бирсә тапшыруларыбызга чакырырбыз һәм бу китаплардагы гыйлемнәрне берәм-берәм өлешләп тамашачыга тәкъдим итәрбез иншаллах. Аллаһ Тәгалә насип итсен, киләчәгебез тагын да якты булсын. Рәхмәт бик күркәм сүзләрегез өчен. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Миргазиян мәчете имам-хатибы, Сәйид Кол Шариф исемендәге ислам мәдәниятен, фәнен һәм мәгарифен үстерү вакыфы җитәкчесе, гөләмәләр шурасы әгъзасы Габдрәүф хәзрәт Зәбиров булды.